Hürmetli kollegalarım, kübemiz bitinde bizden hazır distansiyon okutuğa terli programmalar kullanabız. Kimdir telefondan WhatsApp bilen işli. Bizim mektepte endi kolektif bilen biz Zoom programmасы aşa distansiyon okutu, distansiyon dersler ütkärәбез. Моның өчен инде менә бу программаны компьютерларга скачать итер өчен без zoom.us сайтына керәбез һәм иң аска төшәбез дә битнең иң аска өлешенә икенче баганада була ул. Икенче баганада беренче ссылкага басып без аны компьютерларга скачать итәбез. Аның телефонда приложениеләр дә бар. Telefondan da кирип була. Менә без моны скачать итәбез. Һәм скачать иткәннән соң укытучыларга менә мин үзебезнең инде укытучыларга менә шушындай яздым сообщение. Шушы сайтка кирергә дип, аннан соң регистрация үтәргә, менә хәзер ничек регистрация үтәргә икәнен аңлатам. Регистрация үткәч Registrasiya үткән кеше үзе конференция ясый ала. Укучыларга үтмәсәләр дә була. Алар менә шушы кирип сайтка или без җибәргән шушы сообщениедән менә бу сылтамага басып программаны скачать итсәләр генә дә була. Аннан соң инде бездән килгән конференциянең ID номерын белән пароль белән керә алалар. Шулай ук без биргән ссылкага басып та керә алалар. Менә аларны мин хәзер алдан әйтеп куйдым сезгә. Ләкин аларны барсын да яхшылап аңлатып мин сезгә гарси дим аны. Хәзер иң баштан укытучылар эшли. Иң баштан укытучылар менә бу сайтка керәләр. Zoom.us сайтына әйттем мин иң аска төшәләр. Иң аска төшәләрдә менә шушы клиент конференцияны скачать итәләр. Скачать иткәннән соң хәзер зарегистрироваться бесплатно дигәнгә басып, анда исем фамилияләрне кертеп, без үзегезгә пароль уйлап, без бу Zoom.us сайтына регистрация итәбез. Мин инде монда керәм генә. Google аккаунтны. Мин Google аккаунт белән кердем. Керәбез һәм менә мондагы профиль өлешенә күчәбез. Профиль өлешенә күчәбез. Профиль өлешен тутырган вакытта менә редактировать кыласып, менә монда куйсагыз була. Шушындай яшел галочка куйсагыз була. Дальше калган өлешләрне карап чыгасыз. Иң баштан программаны җибәрәбез. Кайсыларыгызның инде бу тамга рабочий столда була. Җибәрәбез программаны. Һәм регистрация вакытындагы логин пароль белән логин парольне кулланырга туры килә. Әгәр менә монда IT конференция бассагыз, кеше конференциясенә кергәндә, кеше сезгә конференциянең ID номерын җибәрә һәм паролен җибәрә. Менә бу икесенә галочка куябыз. Тавышсыз һәм видеосыз киришне. Һәм менә монда ID кертгәч инде үзегезнең исемегезне менә монда язасыз. Монда ID конференция килгән була. Һәм IT-га басасыз. Ләкин минем кермәгән бит әле. Мин үзем оештыручы видеоконференцияне. Шуның өчен IT-га басып, регистрация вакытындагы логин пароль белән без керәбез. Мин инде использовать иттем Google аккаунттагы логин парольне. Мин шуның өчен шу использовать итәргә бастым Google аккаунтымны. Google аккаунтлар күп булгач мин аларны сайлап кына алам. Һәм әгәр кешенең ID буенча булса, менә шушы чыга. Бу укучылар менә кергәндә шушы укучылар открыть приложениегә басалар да алар кирип китәләр. Безгә бит инде безгә үзебезгә керергә туры килә. Логин паролебез белән. Хәзер кердек без. Кергәч, карагыз әле монда
Менә мин хәзер бит инде икенче, допустим, мин иртәгәгә үземә эш дәресемдә мин шушыларга, балаларга ссылка бирергә тиешмен. Ничек нәрсәгә басып алар керергә тиешләр. Моның өчен мин расписаниедән карыйм. Киләсе икенче көнне, мәсәлән, иртәгәгә, допустим, среда көнгәгә дәресләрем, беренче дәресем мисал өчен башлана 8:30-да. Мин менә монда запланировать иткән вакытта басам да 8:30-да дәресем башлана, мин тотам да, допустим, физика 8-нче класс 8:30-да дәресем башлана, мин тотам дигә менә монда дәресенә бу бит инде безнең иртәгә 15 була. И менә монда мин куям 8:30-да башлана, мин тотам да 8:27-гә куям. 2-3 минут вакытыбыз булсын. Балаларны җыяр өчен. Дәрескә куям 30 минутка гына. Менә монда идентификация персональной конференции. Менә моны куям. Паролебез тора. Менә бу кайсы кнопкаларга куйганны карап калыгыз. Менә монда календарьда Outlook яки Google календарьда торса, другие календарьга куйыгыз да запланировать-ка басабыз. Безгә менә шушы приглашениене копировать буфер дигәнгә алабыз. Һәм менә мин ничек эшләдем? Мин мәктәптәге һәрбер класска ясап чыктым. Сообщество группалар. Ул группаларга мин керттем. Бу класста укыта торган укучыларны һәм ул шушы закрытый группа куйдым, чтоб теләсәң инде спамерлар кереп теләсә басмасыннар. И менә бүген 12-дә 13-тә ясаганнар, кайберәүләр инде уже иртәгәсе көнгә менә 15-нә уже запланировать итеп куйганнар балаларга. Иртә белән балалар менә бу 3-нче, 4-нче дәресләр бит инде кергәч шушында гына басалар да дәрескә кирип китәләр. Мин дә мисал өчен 8-нче класска саным бит мин чыгам да сообщество группаларда 8-нче классны табам. 8-нче классны табып, шушыларга үземнең приглашениене куям. Һәм опубликовать басам. Менә шул. Безнең һәр классның үзенең группасы бар. Ул группада шушы класста укыта торган укытучылар һәм укучылар. Кечерәк классларда инде, башлангыч классларда без ул группаларга тагын әти-әниләрне дә керттек әле. Әти-әниләр дә менә монда тоже бу группада торалар. Менә монда ишләрен язабыз һәм дәресләргә приглашение. Бөтенебез безнең укытучылар бөтенебез Zoom'да укытабыз. Монысы булды бер. Аннан соң менә бу Zoom'га кергәннән соң хәзер килеп чыга менә монда приглашение икенче көнне без Zoom'га кергәннән соң менә монда тезелешеп китә. Допустим, киләсе дәрескә ничә минут калды дип начать дигән кнопка бар. Шунарга басабыз да и без конференциягә кирип китәбез. Анысы инде әзрәк соңрактан мин сезгә тагын бер видео яздырырмын. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Без мәктәптә менә мин ясадым шушындай башлангыч классларга расписание. Бу өлкән классларга расписание. Һәм менә монда һәрбер класска ясап куйдым мониторинг. Менә моннан бассак күчәбез без шушы мониторингларга. Мисал өчен, һәр көнне укытучылар ничә кеше дәрескә кермәгән яки керә алмаган темаларның исеме, дистанцион биремнәрне нәрсәләр буенча биргәннәр, менә Zoom аша, сайт аша, китаплар аша, ничә бала кергән, ничә бала кермәгән, ник керә алмаган, аларның сәбәпләрен менә монда барысы да язганнар. Шулай без табалап барабыз. Мәсәлән, нет интернета, нет
ПК. Ләкин без аларны инде калдырмыйбыз. Соңрак төштән соң мәсәлән чакырабыз, я телефон буенча, я һаман шул я WhatsApp аша биремнәрне җибәрәбез, яки соңрак әниләр кайткач алар укытучылар белән шушы ук Zoom аша элемтәгә чыгып биремнәрне алалар. Яки анда 15-20 минут безнең бит Санпинның да бит әле үзенең нормалары бар. 15-20 минуттан артык ярамый интернетта бер рәттән утырырга. Менә шушаны исәптә тотып, без калган эшләребезне эшләп бетерәбез. Аннан соң безнең я класста регистрация үттек, я класс буенча биремнәрне бирәбез, төрле проверочный работалар төзибез. Алар буенча эшләре бирәбез һәм видеоуроки нет сайтында хәзер күп материал бесплатно бит. Менә аннан классларга заданиеләр бирәбез. Менә шушындай Zoom белән инде без эшлибез. Тулысынча мәктәп безнең Zoom белән эшли. Сораулар булса языгыз, җавап бирермен. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз.